İsәнмесез, Meydan kanalının layıqlı hit tapşırığın qarauchi hürmetli tamaşaçılarыбыз. Dostlar, siz нәрсә турында хыялланасыз? Әдәм баласы бит төрле әйбер турында хыяллана. Ниндидер матди әйберләрдән алып, рухи һәм әхлакый кыйммәтләргә кадәр. Нәрсә соң ул гомумән хыял? Ул һәр вакыт тормышка ашамы? Әйе, чыннан да сораулар күп. Cevaplarını biz sizning bilan әлеге чыгарылыш дәвамында әзерләрбез. Август айы хит парадыбызның катнашучылары, килгән кунаклар, татар шоу-бизнесы яңалыклары, ВКга күзәтү сәхифәсе, алар барысы да миңа бу мавыктыргыч һәм кызыклы эштә ярдәм итәр. Тапшыруны башлыйк, дуслар. Җырчы Винарис Ильягет, хатын-кызлар, үз бәхетен табырга, гаилә учагын сүндерми саклаучы булырга тели дип фикерли. Әйе, аның сүзләре хак. Хәзерге замана хатын-кызлары шәхси казанышларга ирешергә тырышсалар да, шактый гаилә корырга хыяллана. Бу табигый хәл, һәм моны бер нишләтеп тә булмый. Бары тик тыныч күңел белән генә кабул итәргә. Yasa kelimi işte, ömür gelim şitsede. Nahabetten yanama giyen, şeşlerge şaltı üstede. Gitmişimde 80'imde, uzarga yatsın bizge. Hoş mahmatır giselemde, gitesi kelimi jiriden. Yaşayale bu jiriden, gitmişimde 80'imde. Sargayasın bizge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden. Yaşamitide bulsa da, ko'nglim segizinde şu, yaşayale birge, mehabbet dengizinde, gitmişimde 80'imde. Sargayasın bizge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden. Yaşayale bu dünyanın kaderin bilip günen, sevgilerden yanıp giyip dağın deyip günen. Gitmişimde 80'imde, uzarga yatsın bizge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden. Gitmişimde 80'imde, uzarga yatsın bizge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden. 90'da yüzlerimde, uzarga yatsın birge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden. Sanımda yüzlerimde, uzarga yatsın birge, hoş mahmatur diselerdi, gitesi kirmiye jiriden, yaşayale bu jiriden.
Ямлы төркеме кызларыннан ир атлар нәрсә турында хыяллана дип сорау алды. Кешесеннән тора, кемдер матди мөмкинлекләргә тартыла, кемдер рухи байлыкка омтыла. Монда төгәллек юк дип җавап бирде Альбина, Вероника һәм Алина. Ничек кенә булмасын, ир атлар бәхетле, исән сау һәм тормыш игелеген күреп яшәсеннәр. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, аңламың таңнар атқанында. Таңың таңының жаран, туған яқының мұңан, шаңлап шешімәләр ағанда. Болашағым иле, ямлы инеш күле, җиләкле аланым хуш исе. Тугайларын гизеп, суларыңда йөзеп, сине дә генә яшисең. Aqdolqanlar o'ynay, ko'ngil seynib to'ymay, tavga nurlar gulga sepilar. Tolqinlardan eshik, ko'zim yashil eshik, tog'im senida senda tebralar. Үзе матур, сөйкемле, моңлы тавышлы җырчыбыз Миләүшә Сафина бездә бүген кунакта. Миләүшә, хуш киләсең. Хәерле көннәр, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә Миләүшә, без бүген тапшыруыбызда име хыяллар турында сөйләшәбез инде. Ничек уйлыйсың, менә синең фикереңчә, барлык иҗат кешеләренең уртак хыялы нинди икән? Минемчә, барлык иҗат кешеләренең бик зур хыялы ул да булса халыкның мәхәббәтедер дип уйлыйм мин. Халык аларның иҗатларына дөрес бәя бирү минемчә бик алар өчен мөһим. Әлбәттә. Минемчә артист өчен аның кадәр акча мәсьәләсе дә бик мөһим түгелдер. Ничек менә халык мәхәббәте. Мин шулай дип уйлыйм. Халык мәхәббәтен яулап алу иң зур бәхет име. Мин шулай дип уйлыйм, артист кеше өчен менә шушы зур хыялдыр дип уйлыйм. Безнең тырышканыбыз барысы да минемчә халык өчен. Менә без бит инде үзебезнең сәләтебезне, күңелебезне, җаныбызны бирәбез шушы иҗатка. Һәм инде әлбәттә аны тамашачы кабул итеп алса,
Безгә шуннан да артыгы кирәкмидер дип уйлыйм мин. Мин дә синең сүзләрең белән тулысынча килешәм. Миләүшә, менә әйтеп кит әле безгә, име тамашачыларыбызга, син әни дә име гаилә учагы саклаучыдагы һәм һәр вакыттагы үзенә камилләштерү үстендә эшлисең име. Менә урысча әйткәндә эмоциональное выгорание дигән термин бар име. Бу сиңа хас түгелме әйбер? Ничек син аңлыйсың? Бәлки буладыр инде, чөнки бит инде мин 3 бала анисе, әле 2 малай, 2 улым кичкенә, берсенә бер генә яшь, 1 яшь булып китте инде. Әлбәттә, орыла, бераз стрессларда булып ала инде, ләкин менә шу иҗатка кагылсак инде, иҗат ул минем өчен менә шу эмоциональ выгорание дигән сүзне ничектер миннән ераккарак җибәрә, чөнки ул минем күңелем өчен. Мин җырлап, иҗат итеп, үземә рәхәтлек алам. Шул ук вакытта бит әле эшмәкәрлек эше белән дә шөгыльләнәм. Әлбәттә, орыла инде, менә әйткәнемчә орыла, ләкин андый состояниегә кирип китәргә вакыт юк, чөнки балаларның стрессы бар, тырышып яшисе бар. Алай итеп, зарланып, елап утырырга вакыт гомумән юк. Шуңа күрә мин бик тиз чыгам ул состояниемнан. Аңлашылды. Миләүшә, менә иҗатыңа тукталып китик әле, име? Син бит инде 10 еллап элек менә популяр казанып килгән җырчы идең, име? Хәзер менә шушы биклеккә омтыла бармы синдә? Омтыласыңмы син аңа? Менә ничек итеп әйтәм, Ленар, хәзер шушы тормышымның шушы периодында минем сәхнәгә чыгу теләгем тагын да зуррак. Ул 10 ел элек булган иҗатымны, иҗат. Ул вакыттагы Миләүшә, хәзер башка Миләүшә инде әлбәттә, иҗатымда башкарак төрле сыйфатларак булачак инде. Шуңа күрә минем хәзер максатларым күпкә зуррак була берсә, мин ресурслар сизәм үземдә, көч сизәм. Шуңа күрә максатым зур. Яңа җырлар кайчан көтәргә безгә? Яңа клиплар бәлкем. Мин аның өстендә эшлим. Мин хәзер аңа бик әзер. Менә дөресен әйтәм, булды шундый вакыт минем тормышымда, мин инде сәхнәгә беркайчан менмәмен дигән сүз булды минем. Кайда инде нинди сәхнә, инде минем тормышым хәзер шулай гына барыр инде дип. Әлбәттә, теге үз өстендә эшләп, ничектер теге яхшылыкка омтылып, яхшы гына кияүгә чыгып, бал, таза сабалар алып кайтып, хәзер башка төрле көчләрем ачылып китте. Шуңа күрә менә шу хатын-кызда буларак, хатын-кыз бәхетен, әни бәхетен менә тамашачыларым белән бүлешәсем килә иҗатымда. Шуңа күрә яңа җырлар өстендә эшлим, клиплар өстендә эшлим, ала бирсә, барысы да алда. Миләүшә, синең җавапларыңны ишеткәч, сиңа зур уңышлар гына телисе килә. Шундый зур рухлы, көчле рухлы кеше буларак сине шәхес буларак менә күрәбез, сиңа да яңа иҗатыңда зур уңышлар, яңа җырлар, яңа клиплар пәйда булсын безнең мәйдан каналыбызда, Алла бирсә, тамашачыларыбыз дагын күрер бу клипларны дип өметләнәбез инде, Амин, амин. Миләүшә, синең белән сөйләшеп әңгәмә вакыты сизелмичә үтеп тә китте. Безнең лаеклы хит тапшыруына килгәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Шундый тирән уй фикерле булганың өчен, якты йөзләрең өчен тапшыруыбызда һәр вакыт сине көтеп калабыз, сиңа уңышлар телибез. Инде хәзер бергәләп синең клибыңны карабызык. Бик зур рәхмәт Ленар чакыруыгыз өчен. Әлбәттә, инде тамашачыларга нәрсә әйтәсем килә. Минем менә шул лаеклы хит парадында чыккан өр-яңа җырым өчен тавыш бирсәгез, мин бик шат булыр идем, бик рәхмәтле булыр идем сезгә. Бергәләп карыйк, дуслар. Тавыш бирик. Бу соңгы ярату хисләрем чуалган. Мин сине янымда күрәм дә куанам. Бу соңгы ярату китмәсен суынма. Кадерләп яшәрмен янымда булганда. Бу соңгы ярату, бу соңгы ялкыным. Син минем кадерлем, син минем якыным. Бу соңгы ярату, башкасы булмастыр. Моннан да яктырак таңнарым тумастыр. Бу соңгы ярату. Бу соңгы ярату әллә сын төшемме? Бизи
Desen könümde qarаңғы kişimde Bu sыңғы yaratу bik tatlı yağımlı Xatirli olmayım min hiç şunday şağımda Bu sыңғы yaratу Bu sыңғы yalqaным Sen benim qadrlim Sen benim yaqıным Bu sыңғы yaratу Başqası bulmazdır Mından da yoqtırak Tonlarım tumasdır Bu sыңғы yaratу Bu sыңғы yaratу Bu sыңғы yalqaным Sen benim qadrlim Sen benim yaqıным Bu sыңғы yaratу Başqası bulmazdır Mından da yoqtırak Tonlarım tumasdır Bu sыңғы yaratу Мындай жайгы матур күнүндө койнар сәлемлим сизни лайыклы хит тапшыруун караучу тамашачыларыбыз. Хыял. Анын турунда сагаттап сүйлөшөргө була. Биздин татар эстрадыбыздын артистлары да изги тилеклерин чынга ашырга умтулалар. Лайыклы хитнин әлеги чыгарылыш яңалыклары да нәк шундыйлардан. Жырчы Озат Фазлыев Казакстандын тоолоруна сәфәр кылган. Өзінің хис-тойгылары турында ул социаль шилтерлерде хәбәр итә. Программасы чараларга бик бай, хәтта ял итәргә вакыт юк иде, дип уртаклаша Озат Фазлыев. Әйе, бу чыннан мәңгегә онытылмасы хатирәләр, әйтеп бетергесез тойгылар. Нәкъ мондый сәфәрләр илһамландыра, тормышыбызга ямь өсти. Популяр, гүзәл затларыбыз яратып тыңлый торган җырчы Марат Ерулин да бүтән көч-куәт белән яңа премьер өстендә эшли. Озакламый аның гүзәлем дип исемләнгән җыры дөнья күрәчәк. Тиздән кем көтә дип сорый ул? Әлбәттә без һәм меңләгән синең тугры тамашачыларың, Марат. Премьерны түземсезлек белән көтеп калабыз. Бу атнаның татар шоу-бизнесы яңалыклары илһамландыргыч һәм куәтле хәбәрләргә бай килеп чыкты. Хыялсыз кеше, канатсыз кош дип юкка гына әйтмәгән борынгылар. Шуның өчен теләкләрегез югары, кояш кебек зур һәм кодрәтле булсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, барлык якты өметләрегез чынга ашсын. Мин Миләүшә Фәтхетдинова сезнең белән саубулашам. Исән сау, бәхетле булыгыз, дуслар. Рафил Җәләлиев белән Илмира Гыйльфанова ир-ат белән хатын-кыз бер-берсенең хыялын чынга ашыра ала икән, ул моны чын күңелдән эшләргә тиеш дигән фикер йөртә. Килешәм, Рафил һәм Илмира бу мөнәсәбәтләрне ныгыта, төрләндерә, тормышка ям һәм мәгънә өсти. Яраткан кешенең теләген чынга ашыра алу зур бәхет. Ачуланама, кай вакытта аңламасам, синең белән
bir qozonda qo'yinamasam qarshi aytib xatiringni qoldirganda yo'q so'zi bilan yuragingni yondirganda ashulanma yo'qotilma bag'rimni ashulanma yo'qoltma seni qadringni ashulanma sabr bo'lsak uzar barda ashulanib yara salmaga aziz joniga Aşulanma arısan da minden bir gün minim kebek ağlay olmaz seni bir gün yarlarından şitke taşa koyşak ağım minim de bit bulgalıdır şundi şağım ashulanma yo'qotilma bag'rimni ashulanma yo'qoltma seni qadringni ashulanma sabr bo'lsa o'zar barda ashulanib yora salmaga aziz joniga ashulanma kişilik biz yalg'ishlarsiz yazib bo'lmay yazmishlarni bu dunyoning qo'noqlari senda menda ashu ashar o'zgalanib o'zganiga ashulanma ashulanma yo'qotilma bag'rimni ashulanma yo'qotma seni qadringni ashulanma sabr bo'lsa o'zar barda ashulanib yora salmaga aziz joniga ashulanib yora salmaga aziz joniga Келесі qatnaşuşыбыз Aygül Zakirjanova sabıy şaqtan ok keng qirli bala bo'lib o'sgan. Teatr artisti yoki vrach bo'lasım kelgan edi. Xiyollarim shunga oshmadi. Bolashaqdan ok motor jırlı edim. Shuning uchun bugun men jırшы deyol. Күрәсең, язмыштан сиңа сәхнәдә булырга насип булгандыр Aygül. Бу бик сирәк кешегә бирелә торган Аллаһы Тәгаләнең бүләге.
Yaşlı kut uzun ömür dilim Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Qutlu bulsun Bugün tuğan günün Selametlik okşamasın Güleş bulsun yüzün Yemli günler yaşlı kut uzun ömür dilim Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Bitminim, in yakın dost Seni mina in zor direk Senin bilen dünya yemle Bu dünyaga sen kirek Qutlu bulsun Bugün tuğan günün Selametlik okşamasın Güleş bulsun yüzün Yemli günler yaşlı kut uzun ömür Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Durmuşların gürülep barısın Yolların gelun bulsun Minim şuşu matur jarım Sina bir bullek bulsun Qutlu bulsun Bugün tuğan günün Selametlik okşamasın Güleş bulsun yüzün Yemli günler yaşlı kut uzun ömür dilim Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Qutlu bulsun Bugün tuğan günün Selametlik okşamasın Güleş bulsun yüzün Yemli günler yaşlı kut uzun ömür dilim Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Şun ko'nglimden hürmet etem Oltırmışlar dilim Дуслар, ни өчен кайбер хыяллар ничек кенә тырышсаң да тормышка ашмый ул? Бу сорауга Ленар Батталова һәм Марат Галимов нәрсә эшләнми, барсы да яхшы якка дип җавап бирде. Әйе, бу тормышта бар хәлләргә дә җиңелрәк карарга кирәк. Ярый, тагы да яхшырак булыр әле дип уйлыйк, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Күн көткән йолдызлар бер
yazmışqa urildi qarashim nazıma tirindi xatirlisinmi qovuşturgan ixlos suyuni xatirlisinmi hasika yarattirgan yazmışlarga mahabat urgan şevjeyni yamlijeyni xatirlisinmi asirikan yarattirgan yazmışlarga mahabat urgan şevjeyni yamlijeyni xatirlisinmi Qazan yigitlərinin ortaq xiyалы şınğa aşqan hörmətli dostlar. Konsertlarda tamaşaçılar bilan uçraşu, alar bilan fikir alışu hem əlbəttə yüzlərində yılmayı kuru bizning şınğa aşqan izgi hem eşkirsiz xiyalımız diyalar. Siz yigitlər şınnan da bəxtli, icadi yonşlar sizge, işigiz devamlı bulsun. Dulqan bo'lib kelar dengiz suvi yorlarga mahabbat so'ramay kelar kerak tugul soylarga mahabbat so'ramay kelar kerak tugul soylarga yozmish kuyma dengiz daryo Yetaklaşıp yürgen izler Qaldı dengiz boyunda Dengiz tüslü zəngər ko'zlar Ko'nglimda o'yimda Dengiz tüslü zəngər ko'zlar Ko'nglimda o'yimda Yozmish kuyma dengiz daryo Sağışımı basa almay Dolqınlarning şavlağı Dengiz kişudan da ağır Mahabbatni yavlağı Yozmish kuyma dengiz daryo İkimiz ikki yorda Suyib gitma yolg'iz etma
Лейсән Гимаева белән Булат Байрамовка хыял максаттан нәрсәсе белән аерыла дигән сорау бирдек. Максат алдагы ярты елга куела торган исәп, ә хыял ул кеше тормышында 1-2 тапкыр гына була торган теләк дип җавап кайтардылар. Минем аларның фикеренә өстисе сүзем юк. Бары тик рәхмәт кенә әйтәсем килә. Хит парадта Лейсән белән Булатның катнашучы җыры да рәхмәт дип атала. Рәхмәт сиңа барсы өчен онытыра белгәнеңә. Өмет итми артык сүзләр мине ихлас сөйгәнеңә. Рәхмәт сиңа ыздагы еллар күзем булып көткәнеңә. Назарыңны миңа биреп, бик бәхетле иткәнеңә. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Ялгышлардан безне саклый алганыңа, бернигә дә карамыйча минем белән калганыңа. Рәхмәт сиңа юлларымда авыр чакта очраганга, ышыклаган өчен җилдән алып кайнар кочагыңа. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Йөрәгеңә керткәнеңә, җанга якын иткәнеңә. Күңелләре көткәнеңә, рәхмәт, рәхмәт. Җырчы Зөлфия Тимерова барлык хыяллары турында кешеләр белән уртаклашмый икән. Һәм бу бик дөрес. Эчкерсез теләк һәммәбезнең күңел түрендә сакланырга тиеш. Шул очракта гына ныгый, канатлана һәм ниһаять тормышка аша. Иң мөһиме өметләнергә һәм бер кайчан да һәм бер кемгә дә бирешмәскә, дуслар. Сизмей калдың, утка салдың, суга салдың, хискә мандың. Сиңа гашык булганымны сизмей калдың, утка салдың, суга салдың, хискә мандың. Күңелем
bizge kökler Бар көгершін хаваларға ұшып кетер Мұңлы етіп никах оқыр бізге көклер Бар көгершін хаваларға ұшып кетер Яңа тұрмыш бүгін башлана Бәхет құшын бір ұқ ташлама Өткен күннер біле қошлашып Бар қанатлар көкке ұшқына Яңа тұрмыш бүгін башлана Бәхет құшын бір ұқ ташлама Өткен күннер біле қошлашып Бар қанатлар көкке ұшқына Өткен күннер біле қошлашып Бар қанатлар көкке ұшқына Бар қанатлар көкке ұшқына Дуслар, ничек уйлыйсыз? Артист кеше нәрсә турында хыяллана? Әлбәттә, тулы заллар, тугры тамашачылар турында. Бу эштә иң мөһиме иҗат юлыннан тайпылмыйча горур итеп алга атларга. Шундыйлардан киләсе катнашучыбыз Фәйрүзә Захидуллина. Ул җырларына сүзләрен һәм көен үзе яза, төрлечә иҗатын үстерә. Менә шундый максатка омтылышлы булырга кирәк тә инде. Фәйрүзә, иҗади уңышлар сиңа. Шыға қушылып, маңым тілеклер
Сәгать ничә? Нәкъ Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрендә урнашкан рәсми төркеменә күзәтү ясар вакыт килеп җитте. Эстрадабызның асыл һәм гүзәл затларыбызның берсе җырчы Асылъяр белән видео язма 12,000 тапкыр каралган. Игътибар итсәгез, лайклар, кайтавазлар һәм репостлар шактый күп. Шәп саннар. Артист өчен мондый тугры тамашачылар булу чыннан да иҗади уңыш. Лиана Лутфуллина белән иртәнге музыкаль бүләк видео язмасы да артта калышмый. 9000-гә якын караулар, 100дән артык лайк, күрсәткечләр шатландыра. Җыр моңга гашыйк булган тамашачылар белән киресенчә була да алмый. Шулай ук безнең төркемдә булмаганнарга Мәйдан каналының ВКонтакте рәсми социаль челтәренә тизрәк язылырга тәкъдим итәм. Яңа җырлар, яңа артистлар сезне көтеп кала дуслар. Лайыклы хит тапшыру тәмамланырга санаулы минутлар калып бара. Аңа хәтле исегезгә төшерәм. Ошаган җырга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүматны Мәйдан ТВ сайтына кереп алу мөмкинлеге дә бар. Хыял. Нәкъ ул адәм баласына яшәргә көч бирә. Игътибар итсәк, һәрбер хыялның нигезендә бәхетле булу нияте тора. Шуның өчен үз максатларыбызга ирешеп, шатлыклы мизгелләрдән торган тормышта гомер итик дуслар. Лайыклы хит тапшыруның иҗат төркеме һәм мин Ленар Кашафетдинов сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз!